Шәүкәт Ғалиев. Мин Шәүәли ут малай. Оқый Фәни Зиханша. Мин. Мин Шәүәли шук малай, үткен малай, ут малай. Мин бик уңан, өлгір мин, юк бар белән көлдер мин. Бик тапкыр мин, жинак мин, мин бик тыйнак мин. Иләвәш сере. Син кем диеп сорасагыз, мин булырмын Иләвәш. Сездән башка берәүгә дә Иләвәш сер сөйләмәс. Кайчышлы уйнарга булдым, эзләсеннәр дидем мин, шымбай сыман исемемне әйләндереп кидем мин. Юмартлык. Шәүәли күлгә бара, шикәрен суга сала. Ширбәтле су эчсеннәр, балыклар тиз үссеннәр. Әтисе белән Шәүәли. Гел-гел улым Шәүәли, сорау бирәсең нигә? Үсеп җиткәч синең күк җавап бирәсем килә. Төзәтте. Вәли тразарланып, бабай мине елатты, ник сүз тыңламыйсың дип тотып барды колакны. Төзәтмәслек берни дә юк энекәш биредә. Китер диде Шәүәли, барып бирим кирегә. Шәүәли дә булыша. Әни назлап ышандыра. Әти кырыслык белән. Нәтиҗәгә ирешәбез минем тырышлык белән.
Төнге яңгыр. Төнлә белән Шәвәли зонтик алып йөрмиде. Анда бидем караңгы, яңгыр безне күрмиле. Шәвәли хыялы. Белеп торыгыз. Моннан соң теш сызлау булмаячак. Безнең тешкә эләкмәгән конфетлар сызлаячак. Башлар турында. Бәләкәч кенә бер малай мат куйган зур малайга, ачуы килгән тегенең чирттергәчтен маңгайга. Тешсез башың белән дигән, утырасың каршымда. Шәвәли әйткән шунда. Синең өчен хикмәт тешдә, ә тешсезнең башында. Сораулы җавап. Көнгә чыккач авызны гел ярасың Шәвәли. Күп көлгән ул елар ди, бер еларсың Шәвәли. Шуклыгыңның сәбәбен Шәвәли шәт беләдер, бәлкем инде Шәвәли күп елагач көләдер. Тыңлаучан бала. Шәвәли бик сүз тыңлый. Кабат әйттереп тормый, йөгереп килеп җитә, берәү мә конфет дисә. Шәвәли ярдәме. Вәли мәктәпкә ашыга. Вәли өлгерә алмый. Утырып ашаулар кая? Вакыты бердә калмый. Әбисе күкәйләр әрчеп тузга укманып тора. Тагы да тизрәк булсын дип Шәвәли кабып тора.
Mangayı berilgen kız. Күзімнен ут күрінді deyip укіріп елаушыға әйткен Шәуәли. Қышқырма, көзлеріңнен су шыға. Бәрілді. Тайып йығылға Шәуәли біраз мақтанып ятты. Зур жер шары бәрілді миңа шундый да қаты. Үйге берілген іш. Қызып қойтқан Шәуәлиден пар шыға, түтінленіп янғандай әнисінің қоршында. Шығасың да юғаласың, син гүл урамда бала, дәріслерің тағын бит әзірленмейші қала. Уйнап йөрмәдем ләди, күрәмсең тирләп піштем, бу бит физкультурадан үйгә бирелгән эшем. Шәуәли балык тота. Үртәүле шаярту. Шәуәли инешкә барган, ипләп кенә кармак салган. Балык кап дип сәнәк белән суга язган. Балыклар шундук сизгән, сизү белән тизрәк сызган. Балыкчыбыз ачуыннан сәнәк белән суга язган. Кыйрык тагып кына узган балык халкы тәмам азган. Эләгерме, эләкмәсме, сәнәк белән суга язган. Шәуәли ничә яшьтә? Бу сорауга заманында ул булай җавап биргән. 5 долларга 15 минут дөп-дөресе шул дигән. Инде яңадан сорыйсы, вакыт та җитте менә, 15 долларга 5 минут ди хәзер җитте генә. Әйдә, кемгә күпме кирәк, шул хәтле санасыннар. Шәуәли яши бер юлы 5-15 арасында. Сабан туе батыры. Быел батыр кем дисәң, батыр калды Шәуәли. Зур мәйданда бер үзе басып калды Шәуәли. Басып калды Шәуәли, йыкты ул барсында. Батыр калды Шәуәли, балалар бакчасында.
Шәвәли шәҗәрәсе. Сорыйлар миннән еш кына шәвәли шәҗәрәсен. Кемнәр белән ничек диләр туганлык дәрәҗәсе? Бик борынгы нәселдән ул, тыйнак татар баласы. Хуҗа Насыртдин икән бит иң яраткан бабасы. Гаҗәп димә, мәзәк димә, шып-шындыр ул шулайдыр. Ихтимал, Шәт Котбетдиндер, бәлкем әле шумбайдыр. Иркен күңелле Шәвәли бусына да килеште. Миңа да ул чыбыгышы шактый кардәш тиешле. Сезнең сыман наяннарга бик күңелсез чагында дусларым көтә мине дип туган ул тау ягында. Йылмайган тыелып кына, сирәктә мирәк кенә, тапкан чакта тапкыр булган, кирәктә зирәк кенә. Кыйын дими, авыр дими, кайгы килсә бирешми, Шәвәлидәй шәп егеткә бирешүләр килешми. Хәзер ул кайда дисәгез, илнең кай тарафында? Мәктәптә инде әлбәттә, гел парта арасында. Менә сезнең күңелдә дә шул Шәвәли утыра. Күңелсезлек күпкә китсә, көлеп чыгарга тора. Көлсәк көлик, тик төшермик дуслыкның дәрәҗәсен. Шат күңелле һәр шаянда Шәвәли шәҗәрәсе. Шәвәли һәм мотоцикл. Курыкмагыз, таптатмам ди, ирәнеп киләм инде. Әти күтәреп утыртса, кычкырта беләм инде. Сүзләр иленә сәяхәт. Шәвәли. Сүзлек бабай, бай бабай, бик күп сүзең бар бабай. Сүз иленә керимче, ниләр барын күримче, сәфәр кылып йөримче. Сүзлек бабай. Тере сүзләр иле бу, төрле сүзләр җире бу. Кызыксынган балага кызык хәлләр баранда. Беләсеңдер ич балам, яши монда өч заман. Хәзергесе үткәне, киләчәккә киткәне. Өч заманда бер юлы йөрим дисәң, шул юлы алфавитны әйтеп бир дә, әйду, кер. Маҗаралар, тылсымнар сиңа юлдаш булсыннар. Үсену. Шәвәли үрти Вәлине. Мин үсәм бит көчлерәк. Ничә ел рәттән саныйбыз, син 3 яшькә кечерәк.
хөрәсән. Ертән үк торганда каркалды бер карга. Кузгалды, хөрәсән, тур, йоклап син калма. Шәвәли ачулы. Уятып йөрмәсәң, йокларга иренгәч, син үзең хөрәсән. Шәвәли сәгате. Миңа булды бит әле әтиемнең сәгате. Сәгате дә сәгате, әйбәтнең дә әйбәте. Әйтерсең лә яхшы ат, чабагына сыптыра, өйдә ничә сәгать бар, һәммәсен узып тора. Шәвәли һәм җил-җилбәзәк. Тора идем болай гына, җилтерәтеп, көчәйде җил, алып китте җилтерәтеп. Эй, йөгертәдер урам буйлап, кая илтә өлгермим дә аңлап, уйлап. Кем очраса шуңа килеп бәйләнде лә, очкан кошның астын өскә әйләндерә. Шаптыра ул таяк тоткан бабайларны, кайтыр юлын алар инде абайлармы? Зонтик тоткан әби барысын узып китте, әкрен генә атлый да кызып китте. Җил минем дә түбәтәйне йолкып алды, уйнатты да күлдәвеккә илтеп салды. Милиционер шаба-шаба тиргә батты, фуражкасын тоткач җилне тиргә батты. Күз ярми, уйный җилнең себеркесе, имеш җирне менә шулай себер кеше. Ах, син аян, бар дөньяны җил кетте бит. Кинәт туктап әкрен генә җил бетте бит. Шәвәлине йөгерттең дим, җилбәзәк син. Бигрәк җилле кыландың бит, җил мәзәк син. Сызгырсаң җил чыгар диләр. Сызгырмамын, тагын килсәң билләһи дим, уздырмамын. Шәвәлиләр файдасызга җил куармы? Спортчы бит, әллә соң без җил куармы? Җылы тигән. Тотып карый да әнисе Шәвәлинең маңгаен. Ут шикелле кызгансың ди, салкын тигән мөгаен. Йөргәнсеңдер әле тагын тимәләрне каптырмый. Җавап дигәндә ул малай әйтерсең лә аптырый. Салкын тисә маңгаемда салкын булыр иде ди. Артык җылы киенгәнгә ахыры җылы тиде ди. Ай тешем.
Hay tishim sızlavi, boshimni birovli, bo'riday o'limda, meshiday mirovlim. Ut qopqon shekilli shabam min, tostimal yobam min, dorular qobam min. Gavdaga yobiqdim, yong'oqqa simirdim. Nega shu xatli men konfet kemirdim? Sizli tish, ting'i yo'qki shirtan. Oshamas edimla konfetni hech butan. Kerakmi? Barsinda dengizga otsinlar, zavodan otsinlar, kibitin yopsinlar. Ko'zlarim yumilmay, og'zim ochilmay, oy tishim, sizlavi bosilmay. Shu, to'xtag'iz, sizladi, bitti. Otmag'iz zavodni, yopmag'iz kibitni, berigiz konfetni. Anladı. Aylı tünde çıqqan edik, yaltırı idiliste, elektr nurları bilen müldirep tulgan tisli. Mana ko'rgachtin Shevali dashmi tuz olmadi. Idil yoqtiliq berganni hozir endi angladim. Qo'shishli o'ynaganda qizib o'ynagan shoqlarda bo'la shulayda. Shevali haylalab siray, "Vali, sen qayda?" Qot sirovdan inisi oxirisi to'ya. Qo'ya qochqanni baribir aytmim deb qo'ya. Inkubator ko'rgach. Shundi bizning Shevali. Sirab gil obtiratir. Aytshi, ne bu davani? Bumi? Bu inkubator. Kanatini bir to'xtovsiz jilidag'ini tutib, shibi shig'aralarmanda ko'kaylarni jilatib. Shulay degach davani, bo'lay dedi Shevali. Kanatini bir to'xtovsiz sovuqdag'ini tutsang, yong'adan ko'kay bo'lirmi shibilarni sovitsang? To'ssiz, dedi davani. Shunday bizning Shevali. Vitamin izli. Ani, rediskada bek ko'p deding vitamin. Tishlab qaradim, ishinde vitamin yo'q bitaning. Otlab chiqdim idilni. Sizg'andim da baliqni,
Tayandım da tayakны, suzdım gına ayakны, atlap çıktım idilne. Bulmaz, bulmaz diysingmi? Kim yolgan sili, minmi? Şınlap çıktım indi. Nänide idile, başlanğan jire idi. Akıl tişi kimge şığa? Abi nige deşmi diysem, nik yangağın tutkan diysem, bugün ağa akıl tişi şıkkan iken. Sıradım min eniyimden. Akıl tişi kimge şığa? Eni eytti. Eytken sözünü tanlauşağa. Sıradım min etiyimden. Akıl tişi kimge şığa? Eti eytti. Öz sözünde turuşağa. Sıradım min ebiyimden. Akıl tişi kimge şığa? Ebi eytti. Okup, gilem jiyuşağa. Sıradım min özümden, sabırlığın şıdar miken, ay hayali, sina ol tiş şıgar miken. Dört göz, nik kıyrıksız. Bir artlı, bir şatır maşinalar öteler. Kişiler trotuarda yeşil utna küteler. Dört göz, ahırı bir ni bilmey, svetoforlar hakkında. Kızıl utqa qaramışa şaba uram şatında. Toqta, deganni tinglamay, tegi yoqqa shiga, maşinalar ağılalar o'ngda, solda, qarshida. Bitirile şularning arasında qo'rquvdan qiti olingan mayda bar shunda. Ko'pmagina tirishsa da o'tar o'rin topmadi, eng so'nggi bir mashinaga mayibus toptaldi. Qizg'anudan ko'zni yumdi. Deb qichqirib qo'ydi. Qarasak, o'zi isen tik ezilib qolgan qayroq. Dört göz bulup görmeysin deyip, min dört gözne ırışam. Svetoforning ni ikenin anglatırga tırışam. Ko'pmigina iretsen de, düşünmesler makmaylar. Tik iste tutsunlar mını, qaybirna yanmalaylar. Uzab gittim men avtobuslarni. Ey baram bir zaman, baram bik yaman. Oyoq astında oynatik tuzan, da etmişe barsında uzam. Uzab gittim men avtobuslarni, velosipedda chiqqan do'stlarni, ortda qoldirdim Zilni, Volgani, Zaporojetsni aytnimda men. Ishonmaysingmi ming'illa sen? To'xtagan edi ular hammasi. Tut.
Баганалар тезелешеп артка шаба, biz барабыз жан фарманга алга таба. Түт кино кебек карап барам тирә-якка, ярышалмый артта кала аргамакта. Түт яратам мин тиз йөрүне тигез юлда. Җилбик җитез тик калыша бездән улда. Түт әткәйтә руль тотарга сиңа иртә, машинаны әлегә ул үзе йөртә. Түт Айрат машина ярата. Айрат машина ярата. Машина йоклап ята. Үзе иртәрәк тора да, Айрат аны уята. Машина күзләрен ача, идәнгә төшеп баса. Инде хәзер Айрат кебек син дә зарядка яса. Килә дә Айрат каршына, тыңлап тора машина. Айрат машинасы бит ул, аңлап тора барсында. Яшел машина юына. Кранны былай барабыз, кулга су агызабыз, тешләрне дә чис тартабыз, сабынлап юынабыз. Нәрсә булган машинага? Ник машина төшкерә? Борынны сабын кытыклый, күзгә әчесе керә. Үрдәк кебек йөзде генә, машина түзде генә, өстәл янына килде дә, диванга үзе менә. Яшел машина ашый. Айрат бытка ярата шул. Бытка аны ярата. Куяр кашыкны ялап та, алыр тагын сырап та. Айратка сөт китерегез. Айрат бит ул сөт эчә, машинасы компот эчә. Икесе дә тиз үсә. Айрат ашарга ярата. Ашый тәмле иттереп, ашый торгач оныта да, рәхмәт әйтә көттереп. Яшел машина озатып кала. Сау бул, машинам, дип Айрат кул болгый машинага. Мин бакчага барып кайтам, син машина елама. Барылып карый да, Айрат бакчага китә. Айрат киләме дип анда зәңгәр машина көтә. Айрат урам буйлап бара, машина карый бара, килгәннәрен таный бара, киткәнен саный бара. Зәңгәр машина кемнеке? Җиткәчтен бакча каршына Айрат эшкә ашыга. Инде Марат кулында шул теге зәңгәр машина. Бир, минеке дип Айраттан Марат үзенә тарта. Һәр кайсы үзенә тарта, тартышу һаман арта. Ләйлә Ивановна көлә. Әллә тартыбыз икме? Синеке дә, аныкы да, машиналар сезнеке. Зәңгәр машина шигырь ирене. Зәңгәр машина тик йөрмә, әрле-бирле йөгермә, синең китап караганны Айрат күрми бит бердә. Менә сиңа да бер китап. Машина, буш чапмашы. Бәйрәмдә сөйләп бирербез, син дә шигырь ятлашы. Кил машина, син киләле, рәсемнәрне күрәле, Гали белән кәҗәне дә бер утыртып йөрәле. Зәңгәр машина русча сөйләшә. Айрат бакчага килә дә, андагыча киләнә. Маратлардан, Сашалардан ул русчага өйрәнә. Бергәләп сөйләшәләр зәңгәр машина белән, ә машина күптән белгән, ул фабрикадан килгән. Айрат хәзер һәр көн сайын русча сүз атып кайта. Кайсындыр онытып кайта, юлда югалтып кайта. Зәңгәр машина рәсемен инде.
Ayrat karandaşlar aldı, aldına dizip saldı, nerse yasarga iken dip yak-yakka qarab aldı. Ayrat yasar ul barsında, uylары күп başında, Ayrat uylagan arada, қолы ясый машина. Ayrat күрә озын икән, артыгын бызым икән, баксаң бер дә зәңгәр дә түгел, ул әле кызыл икән. Кызыл машина сагынган. Ayratны бүген бакчадан килеп алды дәвәни, күтәреп алды дәвәни, сөеп алды дәвәни. Ayrat бүген Иге кайтмый, бара икенче якка, килеп тә җитте кунакка, дәү әти дә кышакка. Алар Айратны сагынган, Айрат та бит сагынган. Кызыл машина ашыгып чыкты үз пичмагыннан. Кызыл машина авырый. Кызыл машина авырый. Ул ятып торан идән, әллә салкын булды идән, әллә мороженый тигән. Бакчага барасы иде дә бит, ярамый терелмичә, машинасы терелсен дип, Айрат та дару эчә. Врач апа укол төртте, бераз гына чиметте, бераз чиметте дә бетте, машинаны терелтте. Кызыл машина мультфильм карый. Мультфильмны бик ярата, Айрат мультфильм карый. Мультфильм арып ял итә, Айрат һич кара бармый. Кызыл машинаны кара, шылта итми тын тора, Айрат итәгенә менеп мультик карап утыра. Бак-бак кычкырган бакалар тешенә кермәс микән? Бака кебек машинада сикереп йөрмәс микән? Кызыл машина мактаганны ярата. Кызыл машина акыллы, охшаган ул Айратка. Уенчыкларны ташламый, өйдә тәртип ярата. Кызыл машина сүз тыңлый, охшаган ул Айратка. Күлмәкләрен үзе кия, зур булырга ярата. Кызыл машина иркәрәк, охшаган ул Айратка. Уңайга гына шәп йөри, мактаганны ярата. Сары машина кырмыска таптый. Айрат чәчәк күргән икән. Үзәргә ярый микән? Әллә сорамыйча гына берәрсен алыйм микән? Чәчәк илткәндә машина әкрен барды, чапмады. Кыяклар йөреп килгәндә кырмысканы таптады. Үлде ди кызганып Айрат карый төрткәләп, кырмыска китеп бара, уйнамыйм дип үпкәләп. Сары машина макмайдан курка. Әтисе идә булганда Айрат чыга урамга, мәчеләр, чыпчыклар күрә, кымда уйный уланда. Туту, яңа машина кым ташып йөри, янына ук килеп баскан зур макмайны да күрми. Ту, диде тына машина. Айрат артына пыса, курыкмаста иде юкса, макмай уенчык булса. Сары машина поезда бара. Айрат дачаны бик көтә. Дачага поезд илтә, анда дәвәтиләр икәү, дәү әниләр дә икәү. Поезд үзе машина да, ул үзе идә кебек. Тик торган иләр янына йөгереп килә кебек. Сары машинага тышны күзәтеп бару кызык. Бара ул Айрат кулында зур КамАЗларны узып. Сары машина яшел чирәмдә. Машина тукталып тора, карап якын тирәне, паласмы ди, якеләмме, белми яшел чирәмне. Айрат ялан тәпи баскач, кытыклады табанны, чирәм көтә аунаганны, бергәләп уйнаганны.
Күбәләкләр очып төшеп куна айрат башына, айрат үлән арасында онытылган машина. Әлеге һәм башка аудиокитапларны tatkniga.ru сайтында бушлай тыңлый һәм йөкләп ала аласыз. Аудиокитапларны коммерция максатларында куллану тыела. Татарстан китап нәшрияты 2019 ел.